بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى برشا كامل مقتولار بلن مقتيبز Türümüzden şaqqan salat şeriflerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruhuna, ehlül beytine barıp erişse idi. Biz Arap tili derslerinde 6. derske kelip jetdik. 6. ders dep Ed-dersu sadis. Ed-dersu sadis. Sadis 6. degan söz. Ders Ed-dersu bulayın. Şolay biz alarni alдағы derslerde de indi alğanı yok. Biz 6. derske kelip jetdik. Ed-dersu sadis. 6. ders. Ders neyini biz bilemiz. Sadis 6. Bugungi dersde biz tanışırбыз яңа кагыйдәләр белән, яңа сүзләр белән. Biz алдагы менә 5 дәрестә һәдәне алган идек. Шулай бит? Һәдә бу. Һәм әйттек, бу дип, һәдә дип әйтелә кемгә? Ирад җинсенә. Шулай бит? Һәдә. Һәдә. Кемгә әйтелә? Ирадка. Ирад җинсендә булган сүзләргә. Арап телендә исемнәр икегә бүленә. Берсе ирад җинсе, икенчесе хатын-кыз җинсе. Хатын-кызга без әйтәбез арап телендә һәзиһи. Һәзиһи. Икесе дә тәрҗемә ителә ничек итеп? Бу дип. Һәзиһи. Русча булса инде это. Шулай бит? Һәза, һәзиһи. Ярар, монысын аңладык. Шуннан соң ничек аерыгасың? Менә бу ирад җинсенә керә исем. Монысы хатын-кыз җинсенә керә исем. Biz карыйбыз ахырдагы хәрефкә. Мәсәлән, мударрис. Ахыр нәрсә? Сы хәреф шулай. Мударрис. Мударрис. Әгәр дә карагыз, ахырдан мударр. Әгәр дә исемнең ахырына тә марбутты килде икән, монда син белән бетте. Монда синнән соң әле тә марбут өстәлде. Менә шушы тә марбутты күрсәтә исемнең хатын-кыз җинсеннән булган. Мударрис. Димәк, монда без әйтәбез һәза мударрис. Монда әйтәбез һәзиһи мударрисәтун. Ничек аерабыз? Ахырда килгән тә марбутты белән. Ахырда килде икән тә марбутты, бу хатын-кыз җинсеннән була исем. Шуңа күрә аңа һәзиһи бу укытучы дип әйтәбез. Тә марбутты юк икән, һәза мударрис бу укытучы дип әйтәбез. Хәзер менә китапка да карап китик әле. 25-нче битне ачсак, иң беренче анда күрсәтелгән һәза бну Хамидин. Бу Хамидның малае. Карагыз. Ва һәзиһи бинту Ясирин. Бу ди Ясирның кызы ди. Ибну Хамидин җалисун. Хамидның малае ди, утыра ди. Җалис утыра. Алдагы дәрестә алган идек, шулай бит? Ва бинту Ясирин. Ясирның кызы вақифатун. Карагыз. Вақиф басып тора дип алган идек алдагы дәрестә, шулай бит? Вақиф басып тора.
واقف واقف басып тұра. Әмі бұл кімге қоғыла? Ирад жинісіне. Не үшін? Шынки темар бұттысы. Қарағыз, амында нешке yazылған? Мұндай нәрсе көріне? Темар бұтты. Не үшін анда бұтты келді? Вақифәтун деп. Шынки мұнда қыз тұрында сөз бар. Ашыла бей? Yes, ва бинту. Бинт қыз. Кімнің қызы? Есерінің қызы. Нешлей ол? Басып тұра. Хатын қыз жинісінен болғаш, біз әні ақырына тәмар бұтты қоябы. Шылай бет. Ва бинту ясир вақифәтун. Не үшін ясирин ин білән? Чүнки ол мудаф илей. Шылай бет. Мән хәзихи кім бұды? Хәзихи ұқту мухандиси. Не үшін хәзихи дейді ол? Чүнки ол хатын қыз әндәші. Хатын қызны көрді де әндәші. Кім бұды? Не хатын қыз бұды? Кім бұл? Әгер де біз хатын қызны көрдік те, мән хәді деп әйтәбіз екен, бұл хата бұла. Біз нешке әйтер әйтеш біз? Мән хәдихи. Кім бұл? Әйті, хәдихи ұқту мухандиси. Бұды инженерның апасыды. Ұқт, сестра деп тәржіме етілі. Апа. Шунан соң кеттік. Әхия, әул, айдан, шулай ұқ, айдан. Шулай ұқ деп тәржіме етілі. Ол, шулай ұқ, мухандисәтун. Біз өткен дәрісте алғаны еq, мухандис. Нәрсе болды әлі ол? Мухандис, инженер, шулай бет. Мұнда хатын қыз турында сөз бара, шулай бет. Шуңа көрә, мұнда етілген әхия әйдан, ол шулай ұқ, мухандисәтун. Шулай ұқ, инженер мады. Әм жауап берен ішік етіп, лә юқты. Хия ол, нәрсе, табибәтун. Табиб. Табиб. Табибун. Кім болды әлі ол біздің? Табиб болды, шылай бет. Табибет. Табиб. Врач. Мұнда бет бара хатын қыз турында. Шуңа көрә, ақырына бұ харифінің нәрсе істейбіз? Тәмәр бұтты, шылай бет. Нешік язабыз демек? Табибетун. Шушы тәмәр бұтты біздің көрсәтәйінде хатын қыз жінісінен болу. Кеттік. Сәярату мән хәзихи. Бұ кімнің машинасыды? Не үшін? Сәяра. Яңа сөз. Шылай бе? Сәяра. Yazıq әлі. Сәяра. Сәяра. Машина. Автомобиль. Сұрымынан. Сәярату мән хәзихи. Бұ машинады кімнікіді? Кім аның хужасыды? Хәзихи сәяратул мудири. Бұ машина кімнікіді? Мудирнікі. Не үшін хәзихи? Чөнки сәяра машина хатын қыз жінісіне кірі. Не үшін анда тәмар бұтты бар. Шуңа көрамында лимен әй хәзихи мән сәярату мән хәзихи дей. Машина кімнікіді? Шуай кімнің машинасы? Жауап берән ішіг етіп, хәзихи, бұ. Нәрсе ол бұ? Машинады, сәярату. Шуай бет? Мудири, мудирнікіді. Мә хәзихи, нәрсе бұды? Мә хәзихи. Нәрсе бұды? Мә хәзихи. Нәнді сөз келі? Хәзихи миквәтун. Миквә нәрсе әлі ол? Шу күлмәтләрні үтіклейбіз шылай, миквә. Үтюк бұла, миквә. Yazıq әлі? Миквәтун үтюк. Мә хәзихи. Нешен хәзихи деп сұрай? Чөнки ақырында тәмар бұтты бар. Үтюк біздің хатын қыз жінісінен кірі, бұл исім. Шуңа көрі оланы сұрай. Мә хәзихи.
Нәрсә бу? Һәҙиһи микватун. Буды утюгты. Лиман һәҙиһи? Лиман кемнеке дип тәрҗемә ителә? Чия? Лиман һәҙиһи? Бу кемнеке ди? Без әгәрдә өстәлдә ди, мәсәлән, күрдек ди, мәсәлән, утюг тора ди, шулай бит? Общежитиеда ди, мәсәлән, гостиницада ди. Без сорыйбыз. Утюгны күрдек тә өстәл өстендә, без сорыйбыз. Лиман һәҙиһи? Бу кемнеке? Рөхсәт сорап, утюглар өчен сорыйсыбыз килә ди. Лиман һәҙиһи? Кемнеке бу? Ни өчен һәҙиһи дибез? Чөнки ул хатын-кыз җинсе. Лиман һәҙиһи? Яки, мәсәлән, каләм тора ди, ручка, безнең язасыбыз килә. Һәм сорыйбыз. Лиман һәҙа? Кемнеке бу? Ничек җавап бирәбез? Һәҙиһи ли Халидин дигән монда. Бу Халиднеке. Ли дигән сүз, ли. Бу күрсәтә Халиднеке. Нәрсә бирә инде бу? Карагыз. Ли. Нәрсә ул? Ли ул шундай бәйлек предметның кем булуын аңлата. Хуҗасын. Неке, ныкы. Шунча бирә. Кемнеке ул? Хамиднеке, Раилнеке, Азатныкы. Бит. Мәсәлән, монда сорадылар. Мәсәлән, сорадык ди. Лиман һәҙиһи? Утюгны күрдек тә өстәлдән сорадык. Сорау бирде. Кемнеке бу? Берсе җавап бирде монда. Ничек итеп? Һәҙиһи буды ли Хамидин. Ул Хамиднеке ди. Ли Хамидин. Шуннан соң сорау бирә. Ад-дарраҗату Анасин һәҙиһи? Дарраҗа. Нәрсә ул безнең? Дарраҗа ул сәпит. Велосипед. Дарраҗа. Ад-дарраҗату Абу сәпит. Анасникеме ди? Ла. Юк ди. Һәҙиһи дарраҗату Аммарин. Бу сәпит Аммарнеке. Дарраҗа димәк, нинди җинстә килә? Дарраҗа. Нәрсәгә һәҙиһи кулланган монда? Чөнки ахырында тәмәрбутты бар, шулай бит? Тәмәрбутты күрсәтә хатын-кыз җинсеннән булу бу исемнән. Дарраҗа сәпит, велосипед. Буды сәпитти кемнең хуҗасы? Аммар. Шунка Аммарин дип килә. Аннары килә һәҙиһи җәдидәтун ва дарраҗату Анасин кадимәтун. Җәдид яңа була, шулай бит? Җәдид яңа. Җәдидун яңа. Кадимун isке. Җәдид яңа күлмәк мәсәлән. Кадим бу isке. Әмма китапка карасак, анда килә ничек итеп? Һәҙиһи җәдидәтун. Ни өчен тәмәрбутты белән килә? Чөнки безнең сәпит хатын-кыз җинсеннән. Бу сәпит яңа ди. Әнеснең сәпите ди. Иске ди. Ни өчен кадимәтун? Тәмәрбутты белән килә кадим. Чөнки сәпит турында сүз бара. Шуңа күрә ул хатын-кыз җинсеннән килә. Карагыз. Тагын яңа сүз. Бу нәрсәле? Нәрсә бу? Сәгать, шулай бит? Араб телендә дә сәгать. Ничек итеп? Сәгатун.
Саатун. Саа. Шуңа күрә ахырдан тәм марбутты бар. Һәзихи саату Алийин. Бу саатты кемнеке ди? Галинеке. Шуңа күрә Алийин дип килә. Хия улды Jamilатун Jiddan. Jiddan бик дигән сүз. Очень. Бик. Jamil ул безнең матур дигән сүз. Jamil. Ә монда тәм марбутты белән килә ни өчен? Jamilатун Jiddan. Чөнки саатты бик матурды. Карагыз. Һәзихи мил'акату ва һәзихи қидр. Нәрсә? Мил'ака кашык була, ашый торган. Мил'ака. Мил'акатун ва һәзихи қидрун. Мил'ака кашык. Абу қидр. Қидр ул казан, зур кастрюль, қидр дип йөртелә. Мил'ака кашык. Нәрсә ди? Әл-мил'акату фил қидри. Кашык ди, кая ди? Казанда ди, кастрюльдә ди. Һәзихи бақарату фаллахи. Бақара сыер. Сыер дип тәрҗемә ителә. Фаллах ул фермер. Крестьянин дисәк тә була инде менә. Кырда эшләүче. Фермер. Фаллах. Җир сөрүче, утыртучы, шулай бит. Фаллах. Болында кырда эшләүче. Карагыз, менә монда шундый рәсемнәр бар. Һәза анф. Бу борын ди. Анф борын. Анф борын. Ва һәза фам. Фам авыз. Фамун. Авыз. Карагыз. Һәзихи узунун. Һәзихи узун. Узун кулак. Ва һәзихи айн. Айнун. Шулай бит. Араб телендә әгәр дә безнең парлы органнар икән, шулай бит. Күз, ике кулак, ике кул, ике аяк, алар безнең хатын-кыз җинесенә керә. Ә менә бер авыз, мәсәлән, борын, шулай бит, алар берәү генә, баш. Алар бөтенесе дә нәрсәгә керә? Ирад җинесенә. Менә монда да шуңа күрсәткән. Карагыз, һәзихи узун, кулакты узун, һәзихи айн, күз. Һәм һәзихи яд, ядун, кул. Ул безнең бөтенесе нәрсә? Хатын-кыз җинесенә керә. Һәзихи риҗл, риҗлун. Риҗл ул нәрсә безнең? Аяклар. Һәм күрә ул парлы булганга күрә хатын-кыз җинесенә керә. Димәк, аңладык. Әгәр дә парлы кул, шулай бит инде, кулак, күз, аяк булар хатын-кыз җинесенә керә. Шуңа күрә бу күз дип әйтәсебез килсә, без кулланабыз һәзихи айн, һәзихи узун, һәзихи яд, яд, һәзихи риҗл. Әгәр дә инде без авызга, борынга әйтәсебез килә икән, шулай бит инде, башка әйтәсе килә. Баш нәрсәле? Рас. Рас. Һәза рас. Һәза фам. Һәза анф. Бүгенге дәрестән димәк нәрсәне белергә тиешбез? Иратка без бу дип һәза дип эндәшәбез, хатын-кызга без һәзихи дип эндәшәбез. Һәм шулай ук тәмарбутты белән килгән сүзләргә ахырдан без эндәшәбез һәзихи дип. Тәмарбутты юк икән, җәдид дип шулай бит инде. Мәсәлән, тәмарбутты юк. Без эндәшәбез һәза дип. Мәсәлән, саат ул безне хатын-кыз җинесеннән, шуңа күрә һәза саатун дип эндәшмибез, без эндәшәбез һәзихи саатун.
Һәм хатын-кызда мәсәлән врач. Хатын-кызда врач булырга мөмкин, ир-аттан врач булырга мөмкин. Biz аңа ир-ат булды икән, һәзә табибун дибез. Һәзә табиб дибез. Әгәр дә хатын-кыз икән врач, biz аңа һәзә табиб дибезме? Шулай бит? Юк, һәзиһи дибез. Әле табиб кына димәбез, табибә. Тәмарбутты белән тамамлыйбыз. Табибәтун. Һәм инде беләбез, biz аны муаллим сәнендә сөйләшкән идек, тәмарбутты ахырдан ун дип әйтмәсәк тә була, дәрраҗә. Моны х хәрефенә әйләндереп тә укысак була. Шулай бит? Х хәрефенә. Тәмарбуттыны әйтмичә, исегездә булса, муаллим сәнен әйткән. Шуңа күрә дәрраҗә дип әйтсәк була. Сәә. Аңладыгызмы? Табибә. Мәсәлән, мухандисәтун дип түгел, мухандисә. Аңладык. Тәмарбуттыны без х дип тә тамамлый алабыз. Һәм бу дәрестә, димәк, без өйрәндек нәрсә? Хатын-кыз җинесенә ничек эндәшергә кирәк бу дип, һәм инде белдек, кайсы сүзләр хатын-кыз җинесенә керә, әгәр дә ул тәмарбутты белән килә икән, ул хатын-кыз җинесенә керә. Әгәр дә тәмарбут сыйгы икән, бу ир-ат җинесенә керә. Менә бу безнең 6нчы дәреснең беренче өлеше булды. Киләсе дәресләрдә инде күнегүләр алып, тагын да без бу теманы яктыртырбыз, ныгытырбыз. Субханакалла бихамдик ва шадайлан ва астагфирука ва атубу илейк.